Матур кытлау сәламен. Әле кичә генә үзенең 55 яшьлек күркәм юбилеен каршы алучы якташыбыз, иске атлашта гомер кичерүче Рафикова Иркә Әхмәтша кызына очрабыз. Аны күркәм юбилее белән ихластан тормыш иптәш Ринат Назирович, уллары Рамил, Илдар, киленнәре Гөлназлар, аныклары Исмаил, Амина, Ибрагим, Аниса һәм Искәндәр кытлыйлар. Йөрәгемнең түрендә иң олы урын алган кадерле, яраткан хатыным. Яшьлек таңында очраткан гомерлек мәхәббәтем, сөекле ярым минем. Бүген синең гүзәл бәйрәмең. Менә инде әкрен генә без синең белән матур пар, тулы бер гаилә булып, бердәм, тату гына балаларыбызны үстереп, картлык көннәренә якынлашабыз. Бер генә мизгелгә дә үз гомеремдә сине яр итеп сайлаганыма үкенгәнем юк. Киресенчә, Аллаһыма мең рәхмәтләр әйтеп яшим, сине миңа терәк итеп биргәнгә. Яратам дигән сүземне кабатлыйм кат-кат бүген. Аяз булсын гомереңдә һәр вакыт синең күгең. Рәхмәт җаным, сөяр өчен биргәнеңә дәрт миңа. Туган көндә бүләгем тик зур мәхәббәтем сиңа. Синдәй тормыш иптәшләре меңнәргә тик бер тула. Минем кебек бәхетлеләр дөньяга сирәк була. Күз тимәсен гаиләбезгә, тигез гомер язылсын, юлыбызга бары бәхет, бары шатлык агылсын. Туган көндә синең күзләреңә карап рәхмәт килә итәсе. Насыйп итсен бергә газизкаем, 100 яшьләргә барып җитәсе. Әнкәй, кытлау хатыбызның башында сиңа бу дөньяда иң олы зат, гомер бүләк иткәнең өчен рәхмәт әйтәсебез килә. Без бәхетле балачак күрдек. Үз башыбыз тулы, табыныбыздан ризык üzülмәде. Ни сораганнарыбызны, ни теләгәннәребезне әткәй белән бергә үтәргә тырыштыгыз. Барыбыз да без үз урыныбызны бу тормышта сезнең ярдәмегез белән таба алдык. Бу бәйрәмне үзеңнеке генә диеп торма. Бу бәйрәм безнеке дә. Син бар чакта туган өебезнең уты сүнмәс, авылга кайтырга мөмкинлегебез булыр. Бу озак шулай булсын иде. Тәгәри күземнән яшьләр кайгылардан түгел ул. Әнкәйебезнең туган көне, яшебез сәбәбе шул. Өйрәттең дә бар нәрсәгә, бирдең киңәшең һәр чак. Искә төшә әнкәй назы, гөрләп үскән балачак. Күзләреңдә синең яшьләр һаман, бу шатлык яшьләре түгелме? Әйдә инде, шатлыкка күмиек бүгенге бәйрәмең көнеңне. Синдәй гүзәл әниләр бик сирәк, туалардыр безнең дөньяга. Өләшәсең бар йөрәк җылыңны, бала, онук, һәрбер туганга. Югалтулар кичерүе сындырмасын, шатлыклар җитәрлек булсыннар. Бүген шау-гөр килеп өебезгә бар туган дусларың тулсыннар. Рәхмәтләр әйтсәк тә аз булыр. Син лайык иң матур сүзләргә. Мең яшә, әнкәем бары шатлык белән, өләшеп тик бәхет безләргә. Хөрмәтле Иркә Әхмәтшевна, чын күңелдән без дә бар теләкләргә кушылып бүләккә матур җырда юллыйбыз. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Гомерләр, узсада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарын, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз. Хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз. Олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарың янында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да
өчен ғорурлы соқландыра барыбызны синдә булган сабырлык теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Кешелекле уңган булган бик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса